Казан Федераль университетінің Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбендә филологик белем бирү белән бер рәттән өстәмә белгечлекләр алу мөмкинлеге бар. Мәсәлән, инглиз теле, татар журналистикасы шундыйлардан. Татар информ агентлыгында узган матбугат очрашуында Рәдип Җамалетдинов филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында кабул итү кампаниясенең барышы белән таныштырды. Аеруча 2020 елдан башлап Татмедиа агентлыгы белән берлектә булдырылган журналистларны укыту программасы үзенчәлекләрен аңлатты. Студентлар төрле гаммәви чараларга беркетелгән. Укудан тыш атнаның бер көнендә үзләре сайлаган редакциягә барып, гамәли күнекмәләр ала. Журналистика белән бәйле белгечлекне, аны практикадан башка, гамәли әзерлектән башка күз алдына да китерү мөмкин түгел. Без инде әйтеп үттек, уку планын біз Татмедиа агентлыгы белән бергәләп әзерләдек. Бу безнең программабызның менә үзенчәлекләренең берсе. Башка программаларны нигездә без үзебезнең көч белән әзерләсәк, бу программаны без Татмедиа һәм журналистлар белән бергә әзерләдек. Икенчедән, бүгенге көндәге югары белем бирү дәүләт стандартлары, алар югары уку йортларына, программаларны, уку планнарын менә шушындый замана таләпләре кушканча эшләргә мөмкинлек бирә. Бигрәк тә безнең Казан Федераль университетының мондый хокуклары бар. Безнең уку йорты үзе уку планын, программаларын эшли ала һәм аны гамәлгә куя. Без инде нәкъ менә шушы мөмкинлекләрдән файдаланып оештырдык бу эшебезне. Мин бүгенге көндә бик шатман. Менә узган уку елы нәтиҗәләре шуны күрсәтә. Балалар бәлки аларның 100% барысы да журналист булырга хыялланмагандыр да. Чөнки төп белгечлек безнең татар теле әдәбияты һәм өстәмә рәвештә без журналистика белгечлеген керттек. Аларның күпчелеге бүген бу темага шулай ук без сөйләштек. Нәкъ журналистика юнәлешен сайларга телиләр.